Мордовияда милләттәшләребез борынгыдан ук яши, гасырлар дәвамында төрле җирләрдән килеп урнашканнар. 16 гасырда татарларның айруча күп торак пунктлары калкып чыккан. Ул хәрби стратегик шәһәр Темников белән бәйле. Татарлар хәрби хезмәттә була, алар арасында князьләр, морзалар. 1639 елда монда Темникуннан китергәннәр служилый татарларны, кайсы Россиянын границаларын саклаганнар килүчеләреннән набеги кочевников. Монда элгәре Саранский булмаган, булган Атимар застава. И шанда куйганнар тагын 10 застава татар халыгыннан. Ләмбере, Черемиш, Ширбак, Пинзе, Аксюн и шал туруда татарлар торганнар. Безнең тарихыбыз бик зур. Без обязаны тарихмустакларга, яди бездә татарга безнең историябызны. Пионерларга булды, дибары, вот безнең история. Балалар хәзер бар йөри без, вот телефоннар беләр, алар аңгартсыннар. Безнең әбиләр, бабалар по телефоннар тордылар. Телефоннар тордылар, шулай шедеврлар белән. Мордовия Республикасы татарларының мәдәният йортында бөтен тарихыбызны кулашлаган музей бар. Бирдә фотоаппаратның гына да әллә ничә түрен күрергә мөмкин. Документлар, фоторәсемнәр, китаплар. Документлар аша Мордовияда татар милли хәрәкәтенең барлыкка килүендә күзәтәбез. 1990 елларда халыкның үзе аңы күтәрелә башлый. Республикада беренче милли оешма Якташлар җәмгыяте булдырыла. 1991 елның 28 июнендә тәүге конференция уза. Активисты собрались в начальное правление, активисты создали это общество. Мин вошел тогда депутатом Верховного Совета Киды, членом правления. И вот Шулайтет Ирекбекинин основатель этого движения. Вот 21 июнде 30 ел толды юбилей национальным культурным движением татар Мордовии. Тутан силарны бергене организации татарские. Бирде и религиозные были, и светские, все, значит. А хазер их десятки. Күп было понятно, значит, это яхшы да, күп кеш занимается и культурой, и религией. Якташлар җәмгыяте шактый эшләр башкара. 2005 елда Татар газетасы чыга башлауга ирешәләр. Моның өчен җәмгыятьнең ул вакыттагы рәисе Шамил Бикбаев 2 ел рәттән төрле урыннарга хатлар яза. Бирде хатлым бар тоже менеке, мен бик отчаянный булып, безгә радио бирегез, без и так далее. Күпниккә безгә атнасына 20 минут радио, 28 минут татар телендә радио сөйли. Атнасына беркин понедельлардан татар передачасы һәр атна бара татар телендә. Вот ул бер 20 ел тому назад китте. Газиз татарларым, сезгә дәшәм, алтыннарым, талантларым, сезне макты, гомерем буе кырылып бетте тамакларым. Татарларым, алып сатарларым, укымышлыларым, сез бит бал кыртлары кебек, эш атлары кебек тырышларым. Заманында Рәшидә Ипкаева Мордовия радиосында татарча чыгышлар да ясаган. Ә инде соңрак дуслык ансамбле оештыра. Бу хакта әле киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Ярлыйбыз да, и биибез да, и эшлибез да. Мордовияда бар и телевидениеда татарча. Газетабыз да Юлдаш бар, и радиобыз да бар. То есть без Россиянын татарлары күрмибез монда Мордовия, чтобы безне күрмәсеннәр, алар безне күрәләр, беләләр, сан ашалар безне беләләр. В республике татарский язык преподается в школах. Большое количество, более 50 населенных пунктов с компактным проживанием татарского населения. Ну и, как вы знаете, в следующем году в Лямберском муниципальном районе в селе Аксеново будет праздноваться Всероссийский сельский сабантуй. Еще в советское время практически в каждых крупных селах сабантуй отмечался. Праздновали сабантуй и на районном масштабе. А согласно указа главы Республики Мордовия, сабантуй отмечается в качестве государственного праздника наряду с такими праздниками тоже государственными. Это Шумбрат, это Раскинь-Оск, это Акшекелу и День славянской культуры и письменности.
2006 жылда Саранскида федераль сабан туйда узган иде. Республикада 119 милләт вәкиле дус тату гомер кичерә. Шуларның 6%-ка якыны гына татар булса да, алар төрле өлкәләрдә эшли. Чиновниклар, спортчылар, эшмәкәрләр, татар әдәбияты тарихында зур эз калдырган язучылары да бар. Алар турында киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Саранск, Мордовия Республикасы.